Hayırlı hürmetli kollegalar, biz Tatmedia Junior proyektlari şenligine bağışlanan matbuat konferensiyasini başlap жиберебиз. Һәм безнең бүгенге спикерлар Шамил Мөхәммәтуллы Садыйков, Татмедиа акционерлар җәмгыятенең генераль директоры, Зилә Зинур кызы Хөснетдинова, Салават күпере һәм Сабан журналлары баш мөхәррире, Илназ Фәйисуллов, Фазулин Ялкын журналы баш мөхәррире һәм Мөршидә Галим кызы Кыямова, Идел журналы баш мөхәррире урынбасары. Сүзне сезгә биргәнче кыска гына бер видео карап алыйк. Татмедиа Junior татарча видеоконтент тәкъдим итә. Иҗат белән кызыксынучыларга Туфан һәм Яңа Дулкын каналлары, Сорау һәм Идел каналларында йолдызлар тормышы, күңел ачу, хәрефләр өйрәнергә, күңелле әлифба, социаль экспериментлар, интеллектуаль бәйге, Татарстан буенча сәяхәт. Булар барысы да яшь Татмедиада. Татмедиа Junior синең белән, синең өчен. Шамил Мөхәммәтшин, беренче сүз сезгә. Татмедиа Junior үз алдына нинди миссия куеп эшли һәм бер ел эшчәнлеккә кыскача гына нәтиҗәләр. Хәерле көн, дуслар, коллегалар, монда үзебезнекеләр генә бөтен сездән шаңкыра. Шуң мәгънәсендә теге серләшеп фикерләшергә мөмкин. Безнең алда нәрсә каян килеп чыкты бу проект дигәч, без үз вакытында Дәүләт Советында Марат Готович белән бер очрашу булды. 8-дә булса, Татарстан Республикасы президенты каршында татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссия төзелгән иде. Марат Готович сорады бездән, нишләргә яшьләрне ничек татар теленә өйрәтергә, ничек балаларны яшьләрнең туган телләрен өйрәнергә мөмкинлек тудыру турында. Мин инде әлбәттә журналист кеше буларак үземнең фикерне әйттем. Хәзерге яшьләр 25 яшьтән дә кечерәк булган яшьтәге татар кешеләре, башка милләт кешеләре кебек үк, алар инде телевизор карамыйлар, гәҗит укымыйлар, радио тыңламыйлар. Алар инде тулысы белән социаль челтәрдә тормыш алып баралар. Менә сезнең һәрберегез үзегезнең гаиләгезне карасагыз, үзегезнең балаларыгызны карасагыз, бик сирәк бала социаль челтәрләрдә теркәлмәгәндер бүгенге көндә. 99% белән бүгенге көндә безнең шуңа күрә безнең киләчәгебез, безнең милләтебезнең киләчәге, татар теленең киләчәге булырга мөмкин, тик әгәр дә без социаль челтәрләрдә шушы татар мөхитен барырга китерсәк. Менә шушындый фикерләрдән соң Марат Готович тарафыннан һәм президент тарафыннан безнең бу идеябыз хуплау алды һәм безгә шушы Татмедиа Junior яшь Татмедиа дигән проект ясарга мөмкинлекләр тудырылды. Әлбәттә, бу мөмкинлекләр ул беренче чиратта студиялар барга килде, җиһазлар заманча һәм эшләү алымнары. Чөнки сез күз алдына китерәсез, безнең Салават күпере, Сабан туй, Ялкын, Идел журналлары бар. Аларның моңа кадәр системалар рәвештә бу юнәлештә эшләр алып барылмыйдыр. Алар нигездә шушы басма журналны чыгару белән шөгыльләнәләр. Хәзер инде безнең алда бер ел элек бурыч куелды яңа технологияларны өйрәнү. Шуңа күрә бу проектлар башкарылу бу бер яктан ниндер лаборатория рәвешендә формалашты. Алар эшләргә өйрәнделәр. Урыс телендә, инглиз телендә булган проектлардан нигезендә өйрәнделәр. Һәм иң мөһиме шушы яңа система буенча яңа эшләүче коллектив формалаштыра башладылар. Шушы бер ел дәвамында Татмедиа Junior тарафыннан 33 проект барга килде. Нигездә бу YouTube форматында, YouTube нигезендә эшләүче, берникадәр Instagram һәм TikTok форматлары. Бер ел дәвамында бик зур эшләнде. 40-тан артык кеше катнашты бу проектта. 532-дән артык видео барга килде, видео. Бу бик зур сан. Әлбәттә, безнең төп бурычыбыз иде YouTube каналында шушы татар телендәге видеоны эзләү мөмкинлекләре булу, ниндер бер тулы татар мөхитен барга китерү иде. Һәм нигездә 2 миллионнан артык карау җыелды шушы 500 видеога. Һәм бүгенге көндә сез YouTube'ка кирип, татар телендә алифба дип язсагыз, безнең татарча алифба иң беренче күрсәткечтә чыгачак. Шулай калган проектлардагы шушы зур татар телле видео массив барга китерделәр. Һәм бүгенге көндә, мәсәлән, син ТНВның видеосын карасаң, яки татар телендәге берәр татар блогерның видеосын карасаң, сиңа предложкада тәкъдим ителә татар телендәге шушы безнең Татмедиа Junior проектлары.
Кересінше татмеди жүйеден қарасаң, башқа татар тілі контент тәқдим етілешек. Демек, бүгінгі күнде YouTube платформасында татар мұхиты барлық келді. Татар видео контент YouTube тарафынан İngiliz Rusça etsəgində sonala başladı. Mana bu gündə aytırğa bular, bizning tüp buruşumuz, mana 1 yıllık işçilikning tüp nəticəsi biz ekranlab tatar tilli video fond barqa getire başladıq. Həm bu işçilikə bizning kollegalarımızın, jurnallarning, gazetlərning TNV, radio kanallarının da işçiliyi buluşa. Çünki biz bütünümüz birgə tatar tilli mühit barqa getirəbiz. Менә кыскача гына әйткәндә, шушы проектның төп нәтиҗәләре ниндидер сораулар булса аңлатырмын. Минем әле коллегаларыбыз һәрбер редакция үз эшчәнлеген алып бара. Алар сурәтләп китерделәр. Әлбәттә, бу теге эшләмәгән кешегә генә җиңел кебек тоеладыр. Чөнки бу аеруча татар телендә бу эш әле моңа кадәр алып барылмый иде. Калган видеолар, алар ниндидер редакциялар, теле һәм радио каналлар тарафыннан махсус YouTube өчен эшләнгән түгел иде. Менә шушы проектларына социаль сетьләрнең алгоритмларын исәпкә алып, махсус рәвештә эшләнгән YouTube өчен генә. Калган мәгълүмат чаралары үзләренең ниндидер үз мәнфәгатьләренә эшләнгән видеоны бик аеруча теге уйламыйча урнаштыралар гына. Без бит аңларга тиешбез. Социаль сетьләрнең үз тормыш алгоритмнары бар. Аның бар теклары, ниндидер атамалары, менә шушы бөтен җәһәтне белеп, аңлап урнаштыра кирәк. Һәм иң мөһиме YouTube аудиториясының мәнфәгатьләрен аңларга кирәк. Нәрсә белән кызыксыналар, нәрсә аларга уңайлы дип, бик уңышлы проектларыбыз да бар. Дистәләгән 100 мең караган проектларыбыз да бар. Алар турында сөйләп китербез. Соннарны әлбәттә пресс-релиз рәвешендә без таратырбыз. Мөмкин булса, мен калган коллегаларымдагын сөйләп чыгарга мөмкинлек бирәм. Сезнең сорауларыгыз булса, яхшы була, сораугыз булмаса, дагы начар түгел. Рәхмәт. Әйтегез, башлык без теге кичкенә яшьләр проектларыннан зураю яшы буенча. Зилә сезгә. Дөрестән дә нәниләр миндә Салават Көпре Сабантуйда, чөнки балалар дигәндә без беренче чиратта туганнан 18 яшькә кадәр балаларны, инде үзләрен балалар дип атауларын яратмасалар да, шулай бит Илназ. Истә тотабыз, шуңа күрә без яшьләр буенча да бүлдек менә әлеге проектларны. Иң нәниләр өчен Салават Көпре журналы тарафыннан күңелле алифба эшләнелде, Салаватик проекты беләсем килә һәм бәби сүз. Һәрберсе турында аерым-аерым сөйләп китер алдыннан мин сезгә нәкъ 1 ел элек булган хис-тойгыларым белән дә бүлешәсем килә. Чөнки без менә нәкъ сентябрь-октябрь айларында 1 ел элек камераның К хәрефен белмәгән журналистлар, ягъни без текст белән эшлибез. Әкиятләр, шигырьләр, хикәяләр, рәхим итегез, язабыз. Ничек итеп аны видеога күчерергә без аны белмидек. Һәм әкренләп менә шул студиялар булдырып, беренче тапкыр оператор, монтажер һөнәре белән очрашып, беренче тапкыр текст формасында язылган әдәби әсәрләрне сценарий формасына әйләндерергә өйрәндек. Әкренләп, ялгыша, талаша, азгыша, елаша эшләнеп башланды бу эш. Һәм менә мондый нәтиҗәләргә килербез диеп, һәм ел дәврендә мондый тәҗрибә тупларбыз диеп бер дә уйламаган идем. Хәтта хыялланмаган идем. Чөнки менә бүген иртә белән карадым инде аны, мактанып туйдым. Салаватикларның менә проекты беләсезсән, 6 баладан торган, 6 яшьтән 12 яшькә кадәр балалар анда, гап-гади балалар. Алар дөрестән җырларга яраталар. Без аларның татарча балалар җырларын җырлатырга теләдек һәм шулай итеп беренче тапкыр хәрәкәтләр уйлап чыгарып, үзебез белгән күптән яраткан әйлән-бәйлән шикелле, кая безнең кулларыбыз шикелле җырларны видео форматка әйләндердек. Шулай итеп Койда безнең кулларыбыз 34 мең просмотр караучы җыйды. Шума үрдәк шума каз 47 мең. Бу бит 47 мең татар баласы ул видеоны карап, бу җырны өйдә җырлый диячәк. Һәм үзенең балаларына да менә безнең шикелле өйрәтәчәк дигән сүз. Файдалымы,
әлбәттә әйе. 16 җыр яздырылды һәм бу балалар февраль айында эшли башлаган без алар белән. Җәйгә инде 11 концерт бирер дәрәҗәгә җитте. Безгә дә килегез әле. Бездә дә җырлап китегез әле. Безне ничек салаватикларга, ничек минем салаватик буласым килә. Минем баламны салаватикка алыгыз дигән хәзер менә шундый шалтыратулар кабул итәбез. Дөрестән дә уңыш зур, әлбәттә проектны дәвам итәргә кирәк, чөнки татар балалар җырлары алар 16 гына түгел. Без аны беләбез, әйме? Мәсәлән, бу атна без яздырабыз, уларса чыршы без сине сагынып көттек ел буе. Әлбәттә, бу җырны балалар бакчасында өйрәнәчәкләр. Ләкин без бит аны анимация белән кызыклы итеп тәкъдим итәбез. Бүгенге замана балалары алар телефон белән туалар шикелле миңа кай вакыт, әйме? Хәтта әти-әниләренә балаларны үзләре үк өйрәтәләр. Менә мәсәлән, мин кичкенә булганда миңа киндер алу инде зур бәхет иде. Минем кызым алай түгел, аңа киндерның QR кодын белән уйнап алу да кирәк. Аны өчен ул мөһим. Һәм бөтен җирдә алар QR кодлар эзлиләр. Шулай итеп безнең журналларда да һәр бит сайын QR кодлар бар хәзер. Ягъни менә бу камка бижәк кенә түгел, әйме? Аның турында, камка турында менә видео карап була. Чөнки менә бу проект безнең мәсәлән Беләсем килә проектында дөнья күрә, аны Гөлнара Хайдарова искитмәле талантлы кыз журналист, хәтта язучы дип әйтер идем. Ул ай сайын әкият кенә язмый. Әле менә бу бижәкләр турында ул темалар күп булды, үсемлекләр, Гөлнара әйтеп җибәрчә темаларын күп иде инде. Африка хайваннары, кыргый хайваннар. Һәр вакыт менә шул өстәмә мәгълүмат бирә. Димәк, ул монда кырмысканы гына күрми рәсемен, монда кырмыска турында видеода карый ала. Һәм шулай итеп безнең журналларның популярлыгы да артты, һәм тиражыбыз 2 тапкыр үсте. Чөнки журналны хәзер укып ябыштырып кына булмый, хәзер журналны карап була. Ноябрь саны 14 мең белән бирәбез. Алла бирсә, менә бүген санадык, санап чыгардык. Сабантуй 8 мең. Беренче яртыеллыкка бу саннар 3-4 меңгә артачак. Мин Алла бирсә 17-18 мең турында хыялланып яшим. Димәк, бу балалар укымый гына, карый да. Тагын бик күп гаиләләр үзләре без татар диләр, әмма үзләре дә балалары да татарча сөйләшә белмиләр. Һәм андыйлар өчен иң нәни балалар өчен безнең бәби сүз дигән проект бар. Анда карлыган ясалган икән, астында карлыган дигән, ул аны ишетә дә, күрә дә. Шулай бик күп видеолар гади темаларга, үсемлекләр, табигать күренешләре, капма-каршылыклар шикелле шундый темаларга безнең даими рәвештә чыгып барды. Ягъни бу балалар өчен генә түгел, менә миңа 35 яшь, мин татар һәм мин татарча өйрәнергә телим дигән кешегә дә утырып бер кат шуларны карап чыкса, ул сүз байлыгын күпкә арттырачак. Күңел Алифба, Зөбәйдә, ул инде айрым пресс-конференция темасы минем өчен әйме. Чөнки ул 4 яшьлек кыз әтисе белән бөтен татар әлифбасын ярып чыкты дип әйтим инде, әйме. Айсылу бар монда безнең, ул менә сценарийлар уйлый. Ягъни бу кеше ул алдан күрә тулысынча видеоны, аны яза. Зөбәйдә, Алмаз аны съемка барышында өйрәнә. Шул ук вакытта без күз алдында китергә тиеш анимацияны, безнең рәссам рәсемен ясый. Һәм шулай итеп безнең хәрефләр алар басып кына тормый, әлифбада шикелле, китапта шикелле. Алар безнең сөйләшә белә. Аларның үз характеры бар, үз тавышы бар. Шулай итеп бала бу проектны караганнан соң бу хәрефне бер кайчан онытмаячак, мин төгәл беләм. Чөнки ул аның белән сөйләшеп, аралашып алды. Ул аны онытмый. Һәм алга китеп әйтим, 17 октябрь минем өчен мөһим дата, чөнки без бу көнне күңелле әлифба китабын тутып та карый алачакбыз. Проект шуның кадәр уңышлы булды. Һәм без аннан менә бу проекттан, видеолардан һәм рәсемнәрдән тулы бер 40 битлек китап җыйдык. Ул менә басмаханәдә Идел-Преста, һәм тиз арада ул инде сатуда булачак. Һәм мин беләм, бу тиражны без шулай ук бик тиз арада сатып та бетерәчәкбез, чөнки
әлифба актуаль һәр вакыт. Һәм бу видеолар күңел әлифба 10 елдан соңда инде әлифбабыз үзгәрмәсә, татар әлифбасы актуаль булачак. Чөнки көн саен Аллага шөкер балалар туып бара, көн саен алар үсәләр. Һәм шул Салават күпереннән инде үскән балалар өчен без Сабантуй журналында шулай кызыклы проектлар тәкъдим итәбез. Мәсәлән, ел буе безнең Галия исемле бер журналистыбыз Канзан зоопаркында инде хайваннар калмады, җәнлекләр калмады ди. Bütün җәнлекләр турында видео сюжетлар төшереп кайтты. Алар турында Сабантуй журналында кыскача мәгълүмат бар. Инде тулы видеоны без QR кодтан карый алабыз. Журналга күп материал сыймый. Шрифтыбыз да зур, урыныбыз да алай күп түгел, видеоның күләме шиксез. Һәм алар тулысынча татар телендә. Шулай ук Бишле шоу проекты Вәсиләнең алып баручысы һәм авторы ул монда шулай ук төрле блогерларны икенче гимназияга чакырып, танылган кешеләрне ул аларның белемнәрен тикшереп карады. Мәктәп программасын хәтерлисезме? Мин үзем бардым. Беләсезме? Күп кенә сораулар инде истән чыккан, хәтердән чыккан. 3нче класс баласы җайлы гына эшли торган әйберләр безнең өчен бүгенге көндә авырлык тудыра. Проектның төп максаты ул мәктәп программасына, мәктәпне популярлаштыру, мәктәптәге балаларның белемнәрен күрсәтү иде һәм минемчә бу максатыбызга без шулай ук ирештек. Туктатмасагыз мәңге сөйләячәкмен иптәшләр. Чөнки әле Туктаттык. Яңа елда тагын 6 проект бар. Зилә, рәхмәт. Илназ, сүз сезгә. Яшь үсмерләрне гомумән бит инде татарча менә чынлап та сөйләшми дибез, аларны татарча оралаштыру шундый авыр. Менә әлеге проектлардан соң миндә бу фидбэк бармы, ягъни яшьләрнең үзләреннән килеп, менә без нәкъ менә сезнең проектлар аркасында менә шу татар культурасы белән, татар теле белән кызыксына башлады дигән кешеләр, яшь үсмерләр, яшьләр бармы? Хәерле көннәр, коллегалар. Бездә 13 проект, һәрберсе турында хәсләп китәм. Шаяртам. Бираздан тагын кириш рәвешендә әйтеп китим. Без Ялкын редакциясында бер 3 ел элек булгандыр инде ул үткәргән анкетирование, русча әйткәндә, мәктәпләр арасында, мәктәптә укучылар арасында. Татар телле белем бирүче мәктәпләрдә бар, анда рус телле мәктәпләрдә бар. Гомумән татар телендә сез интернетта, социаль шәбәкәләрдә нинди контент карыйсыз дигән. Кайсы блогерларны карыйсыз һәм башка шундый сораулар интернет белән бәйле. Һәм иң аянычлы нәтиҗә дип әйтгәндә татарча сөйләшүче үсмерләр дә, яшьләр татар телле контентны әйтмәделәр. Ниндидер блогерны әйтмәделәр. Барысы да рус телле эстрада җырчыларын танылар, рус телле блогерларын карыйлар. Һәм инде әлбәттә безнең алда ул бурыч максат булып тора. Шушы аудиторияны татар телле контентны кабул итәргә, файдаланырга, өйрәтергә. Аның өчен инде әлбәттә кирәк сыйфатлы контент. Чөнки ни өчен яшьләр карамыйлар аны? Шул сорауга җавап бирсәк, күбесе җавап бирә, татар телендә контент ул начар сыйфатлы, татар телендә контентны кызыксыз дип әйтүчеләр бар. Һәм әлбәттә инде безнең алда без контент ясаучылар, журналистлар буларак шушы проблеманы шишу өчен эшләргә кирәк яхшы сыйфатлы, кызыклы әйбер дип әйтәм. Бу контент буламы, видео тапшыру буламы, эштәлек буламы, журналның барысы да инде. Шушы Татмедиа Junior проектлары белән сүз дә юк. Бу бурычка без күп дәрәҗәдә ирештек, чөнки караучылар саны артты. Гомумән без 13 проект тормышка ашырдык. Алар 6 YouTube каналда чыктылар һәм әлбәттә алар Instagram һәм TikTokта да кабатландылар. Караулар саны буенча шулай ук зур нәтиҗәләргә, зур күрсәткечләргә ирештек ансы. Һәм инде монсы контент ясау буенча булса, икенче шулай ук зур бер максатка ирештек дип саныйм. Без яшь үсмерләрне, яшьләрне шушы эшчәнлеккә тартуга ирештек. Ни өчен дигәндә, без мәсәлән яз айларында Әлмәткә барып Татмедиа Junior проектының мәктәбен булдырдык. Анда онлайн рәвештә дә, офлайн рәвештә дә барып, нәкъ менә татар телендәге видео проектлар эшләргә теләүче балаларны укыттык, өйрәттек, алар белән бергә эшләдек һәм алар менә әйдә киттек проектының бер чыгарылышын үзләре эшләделәр. Бу шулай ук миңа калса зур нәтиҗә, чөнки Әлмәт рус телле шәһәр, анда татар телле
балаларны табу һәм аларны өйрәтү ул инде күпмедер дәрәҗәдә шулай ук татар телен куллануга этәргеч булачак. Икенче нәтиҗә студентлар. Беренче курс студентлары шулай ук безнең студияда, редакциядә практика узып, быел безнең эшчәнлеккә катнашып, үзләре дә видеолар төшереп, шулай ук тәҗрибә тупладылар һәм менә шушы яңа форматта эшләргә өйрәнделәр, беренче белемнәрен алдылар. Кайберләре хәтта менә алга таба да безнең белән хезмәттәшлек итәләр, эшкә керүчеләр бар араларында. Аларда инде мин уйламыйча ул кызыксындыра һәм алга таба да шушы яшьләрнең килүен көтеп калабыз инде. Кыскача әйткәндә шул. Рәхмәт. Һәм Мөршидә апа, сүз сезгә кыскача гына Идел журналы тормышка ашыра торган проектлар турында һәм аерым тагын бер сорау, Кыямовлар кыздыра проектның уңышын нидә дип саныйсыз? Уңыш рецепты. Идел журналына килгәндә, менә мин бу журналда әле күптән түгел генә эшли башладым. Әйме мин килгәндә, монда Татмедиа Junior турында сүз чыккан иде. Беренче миңа ул берничек тә тәэсир итмәде. Онда яшьләр үз телендә сөйләшә, мин аны хәтта аңламадым да. Бер заманны шулай кирип кителде, янымда яшьләр калмады. Бездә шулай ук 13 проект, хәтта 14 проект әйме, аларның менә курыкмыйча әйтәм, яртысыннан артырагын тартырга туры килде. Авылда калам дигән проектны тәкъдим иткәннәре, рәхмәт Лилиягә, Лилия үз өстенә алды һәм уңышлыгына эшләп бара. Теге мин әле әйтәм, шаяртып кына мин авылдан күптән киттем. Теге халыкчан әйткәндә буклы сәнәгемне кададым, авылга әйләнеп кайтмыйм әйтәм. Лилиягә рәхмәт белдерим әле ул проектны алып бара. Безнең уңышлы проектлар дип мин саныйм, мин шәхсән үземнең проектларына тукталасым килә. Менә бу көй мелодия. Миңа ул күптән кызыксындырадыр. Әйме, бу өлкәдә безнең яшь буын китеп бара ничектер. Әйме, менә Геннадий Макаровлар бар, без үскәндә, менә һәрбер уен коралы турында төнлә уятып сорасаң да консультация бирә торган кешеләр. Яшьләр баралар, әйме, ләкин безгә бит инде монда татарча эшләргә кирәк. Менә татар телле аудиторияда эшләрлек яшьләребез кызганычка каршы юк икән. Менә шул авырлыкны белә торып, мин әлеге проектка алындым. Менә эзләнә. Һәм беләсезме, шуннан да менә монда Шамил әфәнде дә әйтеп китте, сыйфатлы контент булдыру, әйме. Шуннан да ул менә журналистларның вазифасыдыр дип саныйм мин, чөнки блогерларның әлбәттә аларның подписчиклары күп, ләкин күп вакытта аларның җөмлә төзелешендә дә һәм ниндидер фикерне дөрес итеп, анык итеп әйтә белүдә дә хилафлыклар туры килә һәм аны икенче төрле аңлыйлар. Бәлки алар аны махсус шулай эшлиләрдер инде, теге комментарийларда күбрәк сөйләшүләр булсын өчен. Ләкин менә бездән соң килгән буын, әйме, барыбер сыйфатлы продукцияны алып калырга тиеш дип саныйм. Менә шуңа күрә Татмедиа Juniorның менә бу өлкәдә эшчәнлеген мин ничек дип әйтим инде бик яхшы дип күрәм. Чөнки монда бит инде без үзебез генә ничек белдек шул эшләмибез, без монда белгечләр белән дә эшлибез. Беренче вакытта, беренче ярты елда әлбәттә авыр булды, операторлар белән эшләүдә ул бит инде менә бер эш кенә түгел, ул синең уңышың гына түгел, яки синең эшең генә түгел, ул команда эше. Монда операторның да, монтажда эшләгән вакытта да, редакторның да эше шулай ук. Икенче сорау нәрсә иде? Кыямовлар кыздыра. Менә теге яшьләр әйттем бит инде, курыкмыйча әйтәм, качып бетте дә бездән. Гөлүсә, безнең редактор әйтә, нинди проектларга алынырбыз икән ди. Әйтәм, без журналистлар бөтен кешене мактыйбыз, бөтен кешене пропагандалыйбыз, укытучыларны да жәллибез, врачларны да жәллибез, без үзебезне, журналистларны кем жәлләр соң, безнең проблемаларны кем күтәрә соң дигән фикердән туган проект бу. Һәм беләсезме, бу безнең ничек дип әйтәм дә гаилә проекты килеп чыкты. Илдарға тәкъдим ясагачтан, Илдар булай да эш бетмәгән ниятен да, хәзер син Татмедиага мине тартасыңмы дим әйтәм, син дә эшләмәгәч кем эшли, аны миңа синең белән җайлыра. Мин аны әлбәттә кунаклар чакырып та эшләргә мөмкин иде. Ләкин менә бу журналистикага игътибар күбрәк булсын җәһәтеннән ул безнең шулай килеп чыкты. Кыямовлар кыздыра. Беләсезме, аның беренче чыгарылышы булгачтан миңа шалтырату ярты көн буе барды. Әйме, мин аннары ярты көннән соң телефонымны сүндереп куйдым. Аннары кич кабызганым, тынычланганнар дип мине кич белән сәгать 3-ләргә кадәр кемне без беренче көнне тәнкыйтьләдек, угрожать иттеләр.
Һәм инде мәйтәм ярар проектны ябырга кирәк, мәйтәм кеше белән талашып ятып булмый, минем җоклыйсы да килә. Менә шундыйрак булды хәлләр. Аннары ничектер тынычландык инде. Хәзер менә әйтәсе килә, исемнәрен әйтәсе килә шул кешеләрнең, име? Ну, тыелып калам. Йоклыйсы да килә. Минем өстәп итәсем килә бер мөһим момент, менә Мөршидә күтәрде, тел, татар теленең дөрестлеге мәсьәләсе. Бу бик мөһим мәсьәлә. Безнең бу журналларның кайберләренең 100 еллык тарихы бар. Анда эшләгән коллектив, алар дистәләгән ел эшләгән, татар телендә эшләгән кешеләр. Шуңа күрә безнең менә бу проектларның төп планкасы дөрес татар телен куллану һәм русча сүзләрне кыстырмау. Менә шундый бурыч куелды редакцияларга һәм аларның тәҗрибәләре зур булу, зур файда булды. Әгәр дә ниндидер башка кемдер икенче кешеләр оештырса бу проектны, әлбәттә аларның проблемалары булыр иде контент белән. Монда журналлар тарафыннан дистәләгән еллар буе әзерләнгән контент бар. Ләкин ул басма рәвештә генә иде. Һәм шуның җиңеллеге дә шушы коллективларның дөрес татарча сөйләшә белүе, телнең дөрес кулланылышы, материалларның күп булуы шушы проектның уңышлылыгына да бер нәтиҗә бирде. Рәхмәт. Хәзер менә яшерен батырын түгел, татарча сөйләшәбез, име? Сүзләре аның татарча, бу журналистлар безнең коллегалар арасында да бар. Сөйләм татарча бара сүзләр, ә мәгънә бөтенләй башка, аңлашылмый. Теге, аны аңламыйлар дип безнең менә элеккегерәк шур, име? Тукайлар замандагы сүзләр бөтенләй онытылып бара. Ул бит инде безнең байлык. Аны кеше, китап укыган кеше, Мәгдиевләрне, Тукайларны укыган кеше, әлбәттә ул сүзләрнең барысын да белә. Әмма ләкин менә шундый сүзләр, шураклар булгалый, Мөршидә бу сүзне язманды дип әйтәләр, миңа журналга язганда да аңламыйлар бит. Аңларга кирәк. Аны без дә менә югары белем алган татар белгечләре дә кулланмагач, аны кем кулланачак соң? Менә шундый ачунулы фикерләр минем тугалый, менә шул кыяматлар кыздырганны эшләгәндә. Bizim proyektlar бик күп төрле, әйтеп китим инде тагы бер ничәсен, устазлар һәм устазлар. Менә монда безнең онытылып баручы осталарны казып чыгарып халыкка тәкъдим итү. Аларга да игътибар аткачтың, аларның күңелләре була. Алар икенче бер әле менә белми торган һөнәрләр турында сөйләп китәләр. Менә шуларны да калдыру, ул бит инде ничек дип әйтик, милли байлык, безнең бурыч. Менә шуларны күздә тотып эшлибез, әйме? Яңа дулкында җырлар, монда без инде монда бурынгы җырларны хәзер репертуардан күп артистларның, күп җырчыларның репертуарыннан төшеп калган җырларны эзләп табып, җырчыларга үзебез дә тәкъдим ясыйбыз. Менә шул җырны эшкәртеп, заманлаштырып җырламасыз микән дип студияларда без аны төшерәбез. Әгәр дә игътибар иткән булсагыз. Гадәттән дә мин үзем эшләгән проектларның ссылкаларын дусларга җибәрәм. Әйме? Теге туйып бетәсездер карый-карый. Или карамыйсыз дамы? Әдәби суд. Менә бу әдәби суд традицияларны, Идел журналының традицияларын саклаучы бер проект. Ул моңарчы да журнал гамәлгә ашырган вакытларда ук барлыкка килгән. Язма, хәзер инде без аны видео итеп тә эшли башладык. Кызыклы гына булды. Соңгысы менә Рәмис Әфәнде Латыповны тикшергәнник әдәби судка бирик. Бу атнада авылга кайткачтан әни сорый, ул Рәмис Латыповны ник судка бирдегез инде? Ник андый әсәрләр язарга ярамыймыны инде дип. Менә алар әле шулай кызыксыналар. Журналда әлбәттә менә бу проектларның кызыклыраклары әлбәттә журналда басылып килә. Казан куллану инструкциясе, менә Казанда яшибез, үзем дә балалар үстергән кеше буларак, әйме, яшь буын дидек. Менә бу яшь буынның күбесе үзенең туган шәһәрендә нинди шәхесләр яшәгән, име? Нинди ниләр булган, биналар булган, менә моны белмиләр. Менә мин Илназга да дискуссияга күчкәчтен нитеп аласым килә. Менә без әйттегез бит инде чит ил проектларыннан карап та эшлибез дип. Безгә чит илгә ярәсе дә түгел, име? Безнең үзебезнең байлык менә моннан җиткән. Һәм менә бу Казан куллану инструкциясенең миссиясе дә халык күрмәгән, халык күзенә ташланмаган һәм күп кешеләр белеп бетермәгән вакыйгаларны име ачыклау. Булдымы? Тагы сөйлимме? Бәйтим әле тагын чит ил турында мине дә кыздыра, Мөршидә апа. Беләсезме, балалар видеоларын бездә даими рәвештә карап барабыз. Нишисегезчә без YouTube карыйбыз. Иң популяр миллионлаган, миллиардлаган просмотрлар җыйган видеоларны без бөтен белемнәребезне биреп, менә шул утырып карап утырабыз. Монда нинди мәгънә бар икән дип әйме? Сәгать карыйбыз, икенчесе китә, юк мәгънә. Беләсезме? Ул
распаковкалар, то есть түләүле эшләр, бик күп просмотрлар җыя. Ул нидер бай гаиләсенең өендә бала тегендә монда йөгереп йөрүләр, шул максларны әйтәм инде мин, әйме. Безнең максат нинди иде? Кызыклы да итү, просмотрларда булдыру, һәм шул ук вакытта мәгънә дә салу. Ягъни нәрсәгәдер өйрәтү. Менә шул ике әйберне тормышка ашыру иң авыры булды. Рәхмәт. Хәзер сез сөйләп бетергәч, без сорауларга күчәр идек. Илназ әйтә сүзең булса, Менә чит ил турында мөршидәгә парировать итер өчен генә ул бит чит илнекен алу һәм кабатлау шуны күрсәтү түгел. Татар теленең бар үзенең менталитеты татар халкының, ә чит илләрнең бар тәҗрибәсе. Чөнки ничек булса да YouTube'та инде инглиз телле каналлар, аннары рус телле каналлар инде күптәнрәк эшләр татар телле каналларга караганда. Әлбәттә аларның тәҗрибәсен алу һәм алар ничек эшләгәннәрен анализ ясап, үзебезнең милли рухка, милли мирасны кулланып эшләү ул начар түгел миңа калса. Чөнки анализ ясасак, рус телле YouTube бүгендә үзгәрешкә дучар була. Bir 5-10 yıllık bulgan kontent anda уже yok, indi yok. рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сорауларга күчик. Монда һәр 1005 сорау булырга тиеш. Ким дигәндә? Хәерле көн. Менә Мөршидә белән сез дискуссияга кирдегез дә, Илназ, шундый сорау туды. Сезнең үзара көндәшлек бармы проектлар арасында? Әлбәттә юк, без бөтенебез дә бер команда булып эшлибез. Менә форсаттан файдаланып әйтим әле, Мөршидә әйтте, чынлап та бу бер генә кешенең хезмәте түгел, бу күп кешенең үзләрен риясыз чынлап та акча ягыннан да, вакыт ягыннан да хезмәте белән ирешләгән нәтиҗә. Без һәр кешенең үз аудиториясе, зиләләр, алар бер аудитория өчен эшлиләр. Аларның уңышларына, аларның күрсәткечләренә карап, без шатланабыз һәм әлбәттә үзара теләү көнләшү бар ул, ул киресенчә нәтиҗә генә бирә торган көнләшү дип әйтсәк инде моны. Мөршидәләрнең үзләренең аудиториясе бар, алар этника белән күбрәк шөгыльләнәләр һәм безнеке үзебезнең аудитория. Бу көндәшлек түгел, әмма ничек дип әйтим инде, шушы зур бер максатка, зур бер максатка һәрбер кеше үзенең юлы белән барып һәм шуңа ирешү. Безнең студияларыбыз һәр вакытта да уртак. Кемнең проекты төшерәсе килә икән, Зиләләр студиясын безгә биреп торалар, балалар өчен булган студияны. Без үзебезнекен бу гына редакциягә түгел, башка редакцияларга татмедияны биреп торабыз. Шуның өчен мин моны конкуренция во благо русча әйткәндә, шулай итеп белән күрәм. Көндәшлек юк дип саныйм, миндә әле мин кемнең Илназларның проектларын карыйм да, әйтәм, монысын булырак эшләргә кирәк дип кенә куям. Әгәр дә кимрә минем шәхсән үземнең теге эшем бармы икән, әйме, кеше табып булмыймы, инде монда съемочный группаны әзерләп бетерәсең, ә синең кунагың мин авырып киттем дип әйтергә мөмкин. Яки төшерергә урын таба алмаска мөмкин. Менә шундый очраклар була бит инде, ничектер киемем кымга терәлде дип әйтәбез бит. Мин һәр вакыт Илназга мөрәҗәгать итәм. Менә Илназ ниндидер миңа юлларын эзләп бирә шулай. Шуңа күрә без бергә эшлибез. Тем более ул минем редактор булып эшләгән кеше күптәннән. Мин дә өстәп әйтәм, дөрестән дә без әгәр дә бер редакциягә гына бу зур миссия йөкләнгән булса, күпкә авыррак булыр иде. Без бергә бер арбада барабыз. Шуңа күрә кемнең петличкасы ватылган, шул икенче редакциягә йөгерә дип әйтим инде, әйме. Башкача мөмкин түгел. Әлбәттә без бер-беребезнең проектларын карыйбыз, шулай уңышларга шатланабыз. Терәп әйтергә мөмкинмен, менә булай итергә, тегеләй итергә, балки булай эшләп карарбыз дигән киңәшләрне дә биришәбез. Шуңа күрә бергә күпкә җиңелрәк. Тагын сораулар? Зилә Зинуровна, сезгә сорау. Ничек җыясыз карауларны YouTube'та? Мин эшләгәндә 200 просмотр иде YouTube'та. Таргет белән эшләнеләме ул? Ничек? Рәхмәт. Алис, иртә киттең миннән. Әзрәк торасың булган әле. Алисның балалары өчен төшерелгән проектлары булыр иде, төгәл беләм, чөнки безнең редакция һәр менә хезмәткәр ниндидер юнәлешне үзенең проектын алып бара. Беләсеңме, мин дөресен әйтим, мин
сатып ала белмим. YouTube-ны да, Instagram-ны да һәм бер кайчан да теләгем зур әлбәттә, әкәмәт зур. Ләкин җаен белмим дип әйтсәм, нәкъ дөресе булачак. Ихластан әйтәм моны. Һәм беренче тапкыр Салаватиклар җырын YouTube-ка салдык та, ул төнне буе редакция белән йокламадык. Чөнки без просмотрлар көттек. 1000 булгач утырып җыладык, йокларга яттык. Нәкъ шулай булды. Үзеннән үзе китте. Беләсеңме? Әлбәттә без тәкъдим итәбез. Без даими рәвештә бит садиклар белән, балалар бакчалары белән, мәктәпләр белән аралашып торабыз. Башкача балалар белән күрешмичә, аралашмыйча журнал чыгару мөмкин түгел, видеолар гына түгел, әйме? Һәм әлбәттә без аларга күрсәтәбез. Ул дөрес әйтергә кирәк, тәрбиячеләр, укытучылар күпләре QR кодның нәрсә икәнен белми, ләкин балалар аларга сөйләп күрсәтә. Сөйләп аңлап күрсәтә. Шулга күрә просмотрлар сатып алынган түгел. Дөрестән дә әйтәм, 37 мең карау икән димәгән, 37 мең бала караган. Чөнки ул, мәсәлән, бер бала бит 100 тапкыр карый ала. Ул YouTube балай санамый. Ул теге доменнан, электронный адрестан кергәнне генә саный. Димәк, бу дөрестән дә шуның кадәр кеше караган видеолар. Караулар буенча безнең мөһим мизгел, менә безнең ул видеолар көн сайын яңа карауларны җыеп торалар, үзләреннән үзләре. Чөнки бүгенгә барлык илдә шундый ситуация, урыс телендәге видео караган кешегә урыс телле предложка чыга, үз тематикасына карап, татар телле видеоны караган кешегә безнең видеолар тәкъдим ителә алгоритмнар нигезендә. YouTube аларны бүген күрә. Татар телле кеше, татар теле белән кызыксынган кешегә шушы видео күрсәтелә. Шуңа күрә бүгенгә бу видеолар тарафыннан алар үтенә 532 видео. Алар үз тормыш белән яшәп башладылар. Бүгенгә әкренләп кемдер кызыксынсында билгели ала карауларны. Бер атнасын кайтып караса, аларның саны арткан булачак инде. Бу видеолар бүгенгә үз тормышы белән үз органик рәвештә караулар җыялар. Татмедиа Junior'ның киләчәге турында сөрүсе килгән инде. Проектлар артачакмы, анда уңышлы булмаганнары кимичәкме? Менә бер сезон ябылды, киләсе сезонга нәрсәләр көтелә? Рәхмәт. Без бүгенгә анализ алып барабыз. Уңышлы дип табылган караулар күп җыйган проектларны саклап калырга дигән ният белән яшибез. Һәм безнең киләсе сезон алла берсә барып чыкса инде, безнең бер 20ләп икенче яңа проект. 33 проект калдырасыбыз килә, ләкин шуларның ничәсе яңа булачак? Яңалары 15. Яртысы яңа проект планлаштырабыз. Без шуңа күрә мөрәҗәгать итәбез килә. Безнең бүгенгә 15 яңа проект ачылачак, яңа авторларны көтәбез. Яшь егетләр, кызлар, татар телен яраткан, татар телендә эшлисе килгән егетләр, кызлар булса, операторлар, монтажерлар, журналистлар, без һәр вакытта ачык. Без тәкъдим итәбез безгә кушылырга һәм бергәләп алга таба бу проектларны ашырырга. Рәхмәт, тагын сорау. Сорау Мөршидә ханымга иде. Менә Идел яшьләр журналы içinde яшьләр качып бетте дидегез. Кая качырдыгыз аларны? Белмим инде, мин уса булганга кышканнар микән? Юк инде. Менә ул яза торган журналист бер ул, әйме? Кызлар, менә карагыз, яза торган журналист. Кайбер кеше яза фикерен, әйме, ләкин камерага сөйли алмый бар шундыйларда. Килешәсезме, Шамил әфәнде? Монда аңларга кирәк, менә бар телевидение, газет, журнал. Шулай бит инде. Һәрбер шушы мәгълүмат чарасының үзенең бер эшләү алымнары бар. Телевидениедә эшләгән кеше ул мотор итеп сөйли белергә тиеш, дикциясе булырга тиеш, шулай бит инде, видео белән эшли белергә тиеш. Текст язучы кеше инде бер дөнья. Менә социаль челләр эшләү, ул менә шушы бүтән булган төр мәгълүмат чарасының кирәк булган сыйфатларын үзенә җыйган эш. Һәм телевидениедә эшләгән кеше социаль челләрдә эшли ала дигән сүз түгел бу. Чөнки монда үз дөньясы, үзенчәлеге. Монда алдалап булмый. Монда телевизорда бит инде гади генә эфирга чыкты да программаны телевизор булган кеше карый инде ул аны. Кушкан булса. Социаль челләрдә аның карау саны безгә безнең уңышлылыкка шунда ук бәя бирә. Караучыны алдалап булмый. Ул әгәрдән ашамаса,
аны көчләп караттырып булмый. Ул аны күчерә. Шуңа күрә менә шушы бөтен мөмкинлекләрне, бөтен шушы үзенчәлекләрне уйлап кеше эшләргә тиеш. Әлбәттә, теленең камиллеге дә кирәк. Дөрес сөйләшә белү, читәлекне дә белү, һәм кадрда да үзен тота белү. Булар бик мөһим әйбер. Әлбәттә, безнең теге ниндер бюрократия юк монда. Бу редакциялар тарафыннан үзләре үз дөньясында кайныйлар. Ниндер уңышсызлыклары булса, аны төзәтергә тырышалар. Уңышлыклары булса, сөенәләр. Гомумән, әле бу без озын юлга чыктык кына. Әле моның беренче адымы гына бу. Татар теленең социаль челтәрләрдә, YouTube'та яшәүнең бу беренче адымы гына. Сез күз алдына китерсәгез, әгәр дә алда 100 еллык тормыш булса, әле бу зур эшнең бер адымы гына. Эшлисә, эшләр әле күп. Без елдан ел ниндер яңа алымнарга өйрәнеп торабыз. Шул ук вакытта социаль челтәрләр, алар бик тиз арада үзгәрүчән өлкә. Ел саен ниндер яңалык чыгып тора, яңа алгоритмы барга килеп тора, яңа социаль челтәрләр барга килеп тора. Әле 3 ел элек TikTok юк иде. Ә бүгенге көндә TikTok мисал өчен ул иң төп социаль челтәрләрнең берсе. Шуңа күрә үзгәрешләр бик күп. Без туктасак, артта калачакбыз. Моны куып тотыр өчен елдан ел эшләргә кирәк. Һәрбер эшләү, һәрбер ел саен безгә өстәмә тәҗрибә бу. Менә бу безнең шәхсән идел проектларына килгәндә, безнең бит инде ул ничек дип әйтим, җитдирәк проектлар. Аның өчен сәнгатьне дә күпмедер дәрәҗәдә белергә кирәк, шул ук телне дә яза белергә дә, кеше белән дә сөйләшергә белергә кирәк. Ә менә яшь килгән кеше бит әле ул каян таба ул музыкантларны мәсәлән. Кеше белән аралаша белергә һәм тәҗрибә кирәк. Шуңа күрә дә ул күбрәк миңа калгандыр кем гүзәл, икенче елга сиңа да җитешер. Аллаһа бирса. Тагын сорауларыгыз бармы? Алайса, сезнең проектларга озын тормыш, яңа проектлар, саны күбрәк булсын, караулар күбрәк булсын. Барчагызга да уңышлы, хәйрле имин көннәр.